Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Оның ішінде үзгәрешләр вакыты җитте. Алсу балалар бакчасында капиталь ремонт үткәрелә. Россиянең 40 шәһәреннән 51 катнашучы Яршалыда тантаналы рәвештә даими шәһәр пассажир маршрутларында иң яхшы автобус йөртүче һөнәри осталык конкурсы ачылды. Суда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен искә төшерделәр, куркынычы турында кисәттеләр. Бүген Чалда яр буе зоналары янында рейд узды. Комсомол районы администрациясе хезмәткәрләре ял итүчеләр белән профилактик әңгәмәләр үткәрделәр. Булар барысы да елгаларда һәм күлләрдә гадәттән тыш хәлне булдырмауга юнәлдерелгән. Исегезгә төшерәм, автоколада бәхетсезлек очрагы нәтиҗәсендә 15 яшьлек егет һәлак булды. Ул җиһазландырылмаган урында су коенган була. Мондый тикшерүләрнең ничек һәм кадәр үткәреләчәге, ял итүчеләрнең еш кына нинди хаталар җибәрелүе турында алдагы минутларда сөйләрбез. Яр буе су коену өчен каралмаган территорияда кисәтү аншлаглары урнаштырылган. Шуңа да карамастан ял итүчеләр судән суыну өчен сулыкка керә. Дети, с воды выйдите, пожалуйста. С воды выйдите, пожалуйста. Ваши дети, да? Мои. Да. Хорошо, что молодец. Мама стоит, когда дети на речке, с ними стоит купать. Бу рейд кемнеңдер штрафка тартуга юнәлдерелмәгән. Аны ял итүчеләргә сулыкта үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен чираттагы тапкыр искә төшерү, бәхетсезлек очраклары булмасын өчен үткәрәләр. Исерек килеш суга кермәскә, балаларны үзләренә калдырмаска, балалар суга кергәч, алар артыннан яхшы итеп карарга. Балаларга үзләренә генә керергә ярамый. Үзләренә суда гына калдырга ярамый. Детей, если выявляем без присмотра родителей, отправляем домой. Тут другого нет. Рекомендации отдыхающим даем о том, что в воде нельзя делать сальто, прыгать с пирса, который находится, мы его, конечно, ограждаем, там большой находится аншлаг о том, что купаться строго запрещено и прыгать с моста, соответственно, тоже строго запрещено. Су коену сезоны башлану белән елга һәм күлләрнең яр буе зоналары мониторинги көн сайын үткәрелә башлады. Ял итүчеләр ышандырганча, куркынычсызлык чаралары турында алар белә һәм аларны үти. Я всегда слежу, когда они купаются, плавают, смотрю, когда они ныряют, выныривают, чтобы долго не находились в воде, чтобы не замерзали, чтобы были обязательно солнцезащитные средства на их коже. Обязательно слежу за детьми. Старший ребенок умеет плавать, ходит в бассейн. Младшую пока не научили, но она далеко не заплывает. Это сразу предупреждаю детей об этом. Яр буенда коткаручылар да кизү тора үз постларында, алар иртәнге 9-дан кичке 9-га кадәр алар объектта тәртипне күзәтәләр. Гөлнас Вилданова сүзләренә караганда, су коену сезоны башланыр алдыннан алар укулар уза. Ул беренче медицина ярдәмен күрсәтә белә. Әгәр дә бәлки балалар где-то приходят, он әтисез-әнисез, без инде өйгә җибәрәбез аларны, чтобы монда брүзләр булмасыннар. Шәһәрнең иске өлешендә мондый рейдлар Габдулла Тукай исемендәге яр буенда гына түгел, Колокольный күперендә дә үткәрелә. Рейдлар су коену сезоны тәмамланганчыга кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Оның ішінде үзгәрешләр вакыты җитте. Алсу балалар бакчасында капиталь ремонт үткәрелә. Мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе 1989 елда ук файдалануга тапшырылган. Шуңа күрә бинада инженерлык коммуникациясе системаларынан башлап, фасад һәм түбәгә кадәр күп нәрсәне ремонтларга кирәк. Төзелеш эшләре 2026 елның язында башланды. Бинаның ни дәрәҗәдә үзгәрәчәге, тагын нәрсәләр эшләргә калган, иң мөһиме балалар бакчасына йөриләрме? Барысы турында алдагы минутларда сөйләрбез. Төзелеш эшләре кызу бара. Белгечләр бинаның фасадын җылыталар, түбәсен яңарталар. Алсу балалар бакчасының янәшәдәге территориясе дә тамырдан үзгәрәчәк. Эшчеләр төзекләндерү эшләрен башкара. Это выкорчевка деревьев, обновится асфальт, будут новые дорожки теневым навесом. Теневые навесы обновлены, будут комнаты инвентаря для хранения. Также будут обновлены мафы, это детские городки, спортивная площадка, забор.
Мәктәпкәчә мәгариф учреждениесендә капиталь ремонт беренче мәртәбә уздырылганлыктан эшләр бик күп. Элек тәрәзәләр агачтан ясалган булган, аларны заманча пластик тәрәзәләргә алыштырганнар. Төзүчеләр бәяләвенчә, коммуникацияләрнең инженер системаларда начар хәлдә булган. Шуңа күрә аларны да тулысынча яңартканнар. Кайнар һәм салкын су белән тәэмин итү, вентиляция, канализация эшләре. Мәктәпкәчә мәгариф учреждениесе хезмәткәрләре әйтүенчә, ремонт башлануны түземсезлек белән көткәннәр. Безнең балалар бакчасы 89 елда төзелгән. 12 төркем. Безнең балалар бакчасында ремонтка ябылган вакытта 252 бала йөри иде. Балалар бакчасы 250 балага исәпләнеп төзелгән. Ул балалар безнең хәзерге вакытта якын тирә башка балалар бакчаларына таратылды. Алар бу бакчаларга йөреп торалар ремонт биткәнче. Ремонтны бик көттек. Кирәкле иде ул безнең өчен. Без бик шат. Дизайнга килгәндә өстенлек җылырак һәм нейтраль төсмәләргә бирелгән. Белгечләр яшел, салат, кызыл, зәңгәр су төсләрне сайлаганнар. Белгечләр аңлатканча, бу табигый төсләр. Мы комплексно подошли к разработке фасадных решений, интерьерных решений, с учетом того, что детский сад для маленьких детей, поэтому выбираем преимущественно природные, приятные оттенки. Где-то появятся яркие акценты, интересные рисунки, также появятся элементы татарской идентичности, то есть будут орнаменты, появятся в музыкальном зале. Балалар бакчасы яңа уку елына үзенең яңартылган ишекләрен ачарга планлаштыра. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Социаль фондның Татарстан Республикасы бүлеге 1 августка кадәр хезмәтне саклау чыгымнарын каплауга гариза бирергә мөмкинлеген искәртә. Бу хезмәткәрләрнең куркынычсызлыгына сарыф ителгән акчаларның бер өлешен кире кайтару өчен реаль мөмкинлек. Программада катнашучылар җитештерүдә бәхетсезлек очракларыннан һәм һөнәри авырулардан мәҗбүри социаль иминиятләштерүгә түләнгән иминият кертемнәренең 20%-ка кадәрен кире кайтара алалар. Компенсация күләме 30%-ка кадәр дә арттырылырга мөмкин. Участие в программе могут принимать все организации и индивидуальные предприниматели, которые не имеют задолженностей и штрафов. Отмечу, что программа предусматривает 17 направлений. Это специальная оценка условий труда, это обучение охране труда, это прохождение медицинских осмотров сотрудниками, это приобретение индивидуальных средств защиты. Катнашырга карар кылган оешмалар һәм предприятиелар Россия Федерациясе дәүләт хезмәтләре порталы аша гариза җибәрә алалар. Гаризага электрон имза куеп өстәмә документлар бирергә кирәкми. Россиянең 40 шәһәреннән 51 катнашучы Ярышчалыда тантаналы рәвештә даими шәһәр пассажир маршрутларында иң яхшы автобус йөртүче һөнәри осталык конкурсы ачылды. Җәмәгать транспортын йөртүчеләр арасында мондый масштабтагы бәйге республикада беренче мәртәбә уздырыла. Катнашучылар өчен нинди сынаулар әзерләнгән һәм ярышларда җиңүчегә нинди приз биреләчәге хакында киләсе минутларда сөйләрбез. Шәһәр мэры билгеләп үткәнчә, КАМАЗ җитештерә торган техника эксплуатациядә үзенең ышанычлы булуын күптән исбатлады. Нефас автобуслары Татарстанда гына түгел, читтә дә уңышлы эшли. У КАМАЗа есть уже разработан план, как мы будем менять наш модельный ряд. То есть у нас на подходе уже новое поколение, это так называемые автобусы поколения А5. То есть здесь представлен как раз электробус уже нового поколения. То есть дальнейшая наша задача — это перевести и автобусы на эту платформу. Наил Мағди шулай катнашучыларның берсенә эләгәчәк төп призны игълан итте. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Бүләк идеясе КАМАЗ генераль директоры Сергей Когогинныкы. Приз достаточно необычный, привлекательный. Сергей Анатольевич Когогин принял решение выставить в качестве главного приза автомобиль «Москвич», выпускаемый нашим КАМАЗом. Мы думаем, что за такой приз можно побороться, и город Набережные Челны с удовольствием принимает всех тех, кто умеет и мастерски водит пассажирские автобусы. Соңыннан майданның төп сәхнәсендә театральләштерелгән тамаша башланды. Тамашачылар шулай ук автотехника колоннасында тамаша кылды. Аның кульминациясе тантаналы парад булды. 51 катнашучы флаглар һәм табличкалар тотып чыкты. Профессиональ ярышның стартын билгеләде. Водители — это наши, как говорится, проводники среди дорог. Поэтому пусть они соревнуются не только между собой,
но и сами с собой, потому что здесь присутствуют именно лучшие из лучших. Ярышлар 2 kun uzayacak maxsus trassada tez yürüşlü manevralar yasau etabı, ikinci күнүгү trassada уңайлы йөртүү үткәреләчәк. Ярышлар Нефас шәһәр автобусларында уздырыла. В маршрутных перевозках уже, наверное, около 12 лет. Первый раз попробовал и пошел, понял, что как бы нужен людям. Вот. Волнуюсь, конечно. Готовились. У нас город маленький. Я первый раз на таком уровне соревнований. У нас таких даже нету автобусов. Мне 23 года. Я являюсь, скорее всего, самым молодым участником этих соревнований. Сегодня мы приехали сюда вдвоем с моим наставником, Митрофановым Андреем. Готовились, честно. Это первые для меня такие большие соревнования, но надеюсь на какой-то очень для себя приятный результат. Конкурс 25 июльдә 17 сәгатьтә Татарстанның атказанган артисты Фирдус Тямаев катнашында гала-концерт белән тәмамлана. Конкурс йомгаклары буенча җиңүчегә бүләккә Москвич автомобиле биреләчәк. Икенче урын өчен суыткыч һәм 200 мең сум, өченче урын өчен телевизор һәм 100 мең сум акча каралган. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм күңелле яллар телим. Вау! Скидка 50% на все? Только в эти выходные. Мега Second Hand. Все за полцены. Торопись. Набережные Челны. ТЦ «Арзан». Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А.